Шуган Коулындагы мәчет Ленин урамында урнашачак. Районыбыз өчен мөһим чара белән кунакларны район башлыгы Альберт Хузин тәбрикләде. Алланың рәхмәте белән бар эштә ничек кирәк, шулай иттереп үзенең җае белән бик җайлы гына эшләнеп бара. Теге үзенең вакытында эшләнеп бара бөтен әйбер шуңа күрә инде Алланың рәхмәте белән монда да бик матур мәчетебез басыр дип уйлыйбыз. Яңа мәчет төзелеше әкренләп якын көннәрдә үк башланачак. Төзелешек Аллаһ йортының бик зур булмавы билгеле булса да, әлегә аның кайчан файдалануга тапшырылачагын әйтә алмадылар. Белгечләрнең сүзе буенча, мәчетне булдырыр өчен якынча 8 миллион акча кирәк булачак дип планлаштырыла. Чыннан да бу әйберне баланы авыл җирлеге көтеп алды. Шуган авыл халкы бик актив катнаштылар. Бу эштә үзләренең тәҗрибәләрен күрсәттеләр. Тагын да бер дәлилләделәр үзләренең тырышлыгын. Шушы бердәмлекләре белән раслап, шушы эшне башкарырга ният кылдылар. Шуган Коулында булачак мәчетнең имамы килгән кунакларга котлау сүзләрен җиткерде. Эштәлекле чыгышлардан соң яңа мәчет төзеләсе нигез урынында тантаналы рәвештә беренче казаклар кагылды. Biz indi мәчет төзергә җыендык. Безнең бөтен шартларыбыз эшләнде. Электричество, ут куелды. Монда газ безнең кырыйдан гына үтә, суда кырыйдан үтә. Авыл халкы бик тырышып шушы мәчетне салырга үзләренең теләкләрен белдерделәр. Күбәк авылында төзеләсе мәчетнең урыны очраклыгына сайланмаган. Анда электә мәчет булган. Мөселманнар Күбәк авылының Гвардия урамында төзеләчәк мәчеттә тиз арада җыела алырлар дип ышанасы килә. Шул мәчет өчен авыл халкы һәм безнең муллабыз бик нык сөенде. Рәхмәт яусын, монда катнашкан барлык халыкка һәм эшмәкәрләргә рәхмәт яусын. Мәчетебезне салып, исән-имин салып чыгып, мәчетләребезгә йөрергә насип булсын. Билгеле булганча, Күбәк авылы мәчете якынча 40-60 кешегә исәпләнгән. Корамалы һәм Күбәк авылларының имамы Сөләйман хәзрәт Хафизов та әлеге изге эштә матди ярдәм күрсәтүчеләргә чиксез рәхмәтләрен җиткерде. Безнең авылыбыз бетмәячәк иншалла. Шушындый халык булганда, үзебезнең шушындый улуг имамнарыбыз, ниләрбез безгә шуларның ниләрен калдырдылар. Без инде хурурланыйк үзебезнең бабаларыбыз, үзебезнең әбекәйләребез белән. Һәм шушы үзебезнең күбәгебезнең ире шушы данын киеп кайтарыйк җәмәгать. Аллага шөкер, бүген Аллаһның рәхмәте белән шушы бер көндә ике җирлектә, ике авылда беренче ташларын куйдык. Инде Аллаһ Тәгалә ярдәме белән авыл халкы шушы җирлек ярдәме белән сәбәпчеләре белән инде әкрен генә сафка басыр дип төзелер дип өметләнеп калабыз. Инде Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирсен, бәрәкәтен бирсен. Аллаһ йортының нигезенә тәкъбир итеп казык кагылды. Күбәк мәчете төзелешенә ярдәм итәргә теләүчеләр үз өлешен кертте. Мәчет райондашларыбызның уртак тырышлыгы белән тиз арада сафка бассын дип телик. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.